Яшим. Йос көнендә минем туған күнім. Шуңа икеләтә қуанам. Йос, ашыла туып үскән жерім. Мен исән сау, иртә уянам. Жаным тыныш күн яқтысы жеткәш. Күкне, тәбиғәтне күзәтәм. Йөрәгем дә бик ярыйсы типкәш. Мин шатланып, яшим дип әйтәм. Күн башлангач мәшәкатьләр туа. Ансыз яшәп булмый билгеле. Яшәгәндә төрле хәлләр була. Тормыш бит ул, елга шикелле. Һәр вакытта тыныш кына акмый. Җил искәндә дулкыннар уйный. Үз ярларын ничек кенә какмый. Дауыллар да, хәтта ул дулый. Әмма ләкин шуңа карамастан, сугыш газапларын белмибез. Әнкей әткейләрнең шырын алсаң, ыжмах юлларында йөрибез. Шуңа күрә, яшим дигән сүзем бик урынлы туған көнемдә. Бу дөньяда яшәү, бәхет үзе, һәм бүген мин аның түрендә. Кой вакытта аңлаешсыз, сагыш чиртеп китә йөрәк кылларын. Аңлаешсыз диеп әйтү ялгыш. Сагынабыз яшьлек елларын. Туған көннәр үтеп киткән сайын, тагын картаябыз бер яшкә. Күзгедә дә үзгәрә чырайың, шуңа аңа якын килмәскә.